Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева, исәнмесез. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Татар мәгърифәтчесенең тууына 165 ел. Әлмәттә рухият, мәдәният һәм мәгърифәт темасына 5-нче Бөтен Россия конференциясе узды. Үзебезнең тарихны, үзебезнең гыйбадәтләрне, менә шушындый тарихчыларыбызны, анда мәгърифәтчеләребезне күрсәтү, таныту, ул бик көчле инде. Волейболчы Рушат Исламовны искә алып, Азнапайда волейбол буенча турнир үтте. Бөтен төрле спорттан да катнашадыр. Ул таяк тартудан ул 2нче урын алган районда. Менә шушы волейболда, хоккейда, бөтен спартакиадада инде бөтен төрле уеннарында да катнашадыр. Игелек, дуслык һәм бердәмлек белән тулы очрашу. 19-нчы мәктәп игелек бүләк итү бәйрәмен үткәрде. Biz менә бу балалардан яшәргә, өйрәнергә тиеш. Алар барсы да бәхетле, шатлыклы булганына канәгать. Бүген калабызның беренче гимназиясендә Ризадин Фәхреддин рухилык, мәдәният һәм мәгърифәтчелек темасына 5-нче Бөтен Россия конференциясе узды. Биргә районыбыз тәрбиячеләре һәм укытучылары, дин әһелләре, шулай ук Оренбург һәм Уфа шәһәрләреннән галимнәр һәм башка мәртәбәле кунаклар катнашты. Ризадин Фәхреддин иҗаты һәм эшчәнлеге белән Татар гимназиясендә илһамландырылган. Бирдә һәр почмакта диярлек аның эшләреннән өзекләр алып язылган. Атаклы якташыбыз Риза Фәхреддиннең тууына 165 ел тулуга багышланган 5-нче Бөтен Россия фәнни-гамәли конференциясе балаларның мастер-классларыннан башланып китте. 1-нче сыйныфтан алып чыгарылыш сыйныфка кадәрге укучыларның эшләре беркемне дә битараф калдырмады. Конференция нисбәтеннән үз тәрбиячеләребезгә, укытучыларыбызга һәм киң җәмәгатьчелеккә Риза Фәхреддиннең мирасының бүгенге көндә дә актуаль һәм кирәк икәнлеген тагы бер кат ассызык итеп килә. Чара башында Әлмәт районы мөхтәсибе Исмаил хәзрәт Сингатуллин Риза Фәхреддин рухына дуга кылды. Бер әсәрендә еламый шулкы булмый, чөнки ул бөтен үзенең барлыгын, бөтен үзенең вижданын, бөтен үзенең эшендәге сәләтен барысында шушы дин өчен сарыф кылган, халык өчен. Кунаклар арасында Ризадин Фәхреддин нәселеннән Фәрит Нәбиуллин, үз вакытында милли спорт төрләрен кайгырта башлаучы Алмакай атлар утлары җитәкчесе. Ризадин Фәхреддин әйткән бит инде, халыкның гыйбадәтләрен онытмаска, телне сакларга, үзебезнең балаларга biz ата бабалардан алган белемне җиткерергә, юлларын эзләргә кирәк дип әйтәме. Үзебезнең тарихны, үзебезнең гыйбадәтләрне, менә шушындый тарихчыларыбызны, анда мәгърифәтчеләребезне күрсәтү, таныту, ул бик көчле инде. Төрле яктан килгәннәр монда, ниләр, делегатлар. Һәм нәрсә дим, бу шул барга кирәк, дөрес юл белән барабыз. Конференция кысаларында бастырылган күргәзмәдә исә галимнең тормышы, аның гаиләсе, шәҗәрәсе турында бирелгән мәгълүмат белән танышырга да мөмкин иде. Без үзебездә балаларга балалар бакчаларына барып та Ризадин Фәхреддиндә мәгълүмат бирәбез һәм үзебезнең гыйбадәтләребез турында да бик күп мәгълүмат бирәбез. Аннан соң инде мәктәпләргә чыгабыз. Мәктәптә инде балалар Ризадин Фәхреддиннең тәрбияле бала, тәрбияле ана, тәрбияле хатын, шундый гаилә дигән китапларына басым ясап, алар турында күбрәк аңлатма бирәбез. Чара барышында Ризадин Фәхреддиннең дини, фәнни, педагогик, тарихи мирасы белән бәйле мәсьәләләрнең киң спектры каралды. Бүген Югары нефть мәктәбе кампусы базасында «Одаренные дети» сәләтле балалар программасы кысаларында оештырылган «Школьники. Наука 21 века» дип исемләнгән 21-нче региональ фәнни гамәли конференциясе узды. Бирдә республикабызның нефть төбәге мәктәпләренең 8-11 сыйныф укучылары үзләренең сәләтләрен күрсәтә алдылар. Быел конференцияга 200-дән артык эш җибәрелгән. Секцияләрдә эшләрен яклау өчен Татарстанның көньяк, көнчыгыш шәһәрләреннән һәм районнарыннан 94 эш сойлап алынган. Эксперт комиссия составына шәһәрнең югары уку йортлары һәм югары квалификацияле мәктәп укытучылары керде. Аларның эксперт анализы, эш турында фикер алышу барышында киңәшләр ярдәмендә укучылар фәнни эшчәнлекләрен дәвам итү өчен яңа белемнәр алырга мөмкинлек алдылар.
Но основная цель какая? Привлечь школьников в науку. Пусть пока в малую науку развивать. Безнең төп максат укучыларны фәнгә җәлеп итү. Әлегә кичкенә фәнгә булса да, аларда нәкъ менә анализлау, аларны турыдан-туры предмет эшчәнлегенә кертү сәләтен үстерү. Чөнки мәктәп предметлары кайвакыт күңелсез тоела, ә бит аларда һәрвакыт уйлау, фикерләү сәләтен үстереп, хәтта күңелле идеяләрне табарга мөмкин. Какие-то, можно сказать, веселые затеи. Тулырак 21 региональ фәнни гамәли конференция хакында киләсе чыгарылышларыбызда карый аласыз. Спорт темаларына. Ознакайда районның атаклы волейболчысы Рушат Исламов истәлегенә волейбол буенча турнир үтте. Анда яшьләр командасы җиңү яулады. Икенче урында Урманай, лаеклы 3нче урын иң яшь команда Dream Team'га бирелде. Ярышларны ачу тантанасын безнең иҗат төркемендә күреп кайтты. Рушат Исламов туган җиренең чын патриоты, спортчы буларак билгеле. Аны һәр ел сайын шулай зур хөрмәт белән искә алалар. Турнирны ачу тантанасында спортчыларны район башлыгы Марсель Шайдуллин сәламләде. Рушатның әтисе Рамил Исламов улларын хөрмәт итеп килгән спортчыларга рәхмәт сүзләрен җиткерде. Шундай егетләребез аркасында бүгенге көндә безнең районыбыз спорт буенча беренче урыннарда бара. Ятимнәргә бик зур рәхмәт. Шундай егет үстергәннәре өчен ана инде урыны җмакта булсын, дуга булып барып ирешсен. Рушат инде бәләкәй чагыннан ук инде ул спортка тартылды. Ул 5-6 классларда укганда бокска йөри башлады. Монда Ознакайга инде минем белән үзем йөртә башладым инде. Греко-римский борьбага йөрде башладылар, бокска йөрде. Моннан соң инде техникумда укыганнан соң армия сафларына барып кайтты. Рушат Исламовны искә алу чарасында 13-14 яшьлек мәктәп укучылары да, 70 яшьтән өлкән ветераннар да, егетнең дуслары да катнашты. Рушатны бер 10 ел беләм. Рушат белән бик тату, бик дус идек. Армия хезмәтләрендә бергә служить итеп кайттык. Армиядан соң бергә дус булып, тату булып яшәдек. Егетләр җыела, бөтен район теләп катнаша бу турнирга. Чөнки Рушат инде ул безнең атаклы волейболист иде. Бөтен турнирларда, Казаннарда да катнашты. Минем авылымның ярый дип әйтим, миндә спортсмены иде. Бөтен төрле спорттан да катнашадыр. Ул таяк тартудан 2нче урын алган районда. Менә шушы волейболда, хоккейда, бөтен спартакиадада инде бөтен төрле уеннарында да катнашадыр. Яшь спортчы истәлегенә уздырылган 3нче турнирда барысы 9 команда көч сынашты. Уеннар 3 спорт мәйданчыгында барды. Патриотик рухта тәрбияләнгән Рушат Исламовның истәлеге Ознакайлылар күңелендә мәңге сакланыр. Илмира Шарифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луш, Әлмәт телекомпаниясе. Карате йорты һәм Сәламәт Татарстан төбәк иҗтимагый оешмасы тәрбияләнүчеләре өчен язның беренче айлары чараларга бай булды. Татнефть компаниясе генераль иганәчесе ярдәмендә үсүче калабы спортчыларның соңгы нәтиҗәләре турында алдагы минутларда. Казанда 7-11 яшьлек балалар һәм 12-15 яшьлек үсмерләр арасында Ак Билбаулар фестивале узды. Ярышларда Әлмәт карате йортының 21 спортчысы катнаша. Алар 18 бүләк ота, шуларның 7-се алтын була. Я первый раз участвовала на чемпионате в Казани, заняла первое место. Мин беренче тапкыр Казанда чемпионатта катнаштым, беренче урынны алдым. Командамның һәм тренерымның булышуына мин бик шат. Которые девочки и мальчики, они поддерживали меня, и мой тренер тоже. Лови момент, ты ходишь пешком, он двигается быстрее, туда-сюда, конечно. Бу көннәрдә Әлмәтнең карате йорты спорт комплексында сенсей Виктор Клочковның иң яхшы укучыларының берсе, спорт мастерына кандидат, беренчедән карате Билбау, Россия һәм Иделбой федераль округының күп тапкыр призеры Никита Клочков белән Кёкусинкан карате буенча семинар һәм остаханә узды. По приглашению Клочкова Виктора Александровича, спасибо ему, я приехал
Клочков Виктор Александрович чакыруы буенча туган йортыма яшь сугышчыларга техниканы күрсәтергә килдем. Мин мондый игелекле эшне шәхсән үземнән башкарырга һәм балалар өчен бәйрәм ясарга булдым. Минем уйлавымча, бу бик шәп. Гомумән, спорт бик шәп. Детей, я думаю, это очень здорово, это очень круто. Вообще спорт это круто. Спортчыларның осталыгын камилләштерүгә юнәлдерелгән семинарда һәм остаханәдә 70-тән артык кеше катнашты. Киләсе атнаның азагында карате йорты спорт комплексы командасы Киокусинкай буенча республика ярышларында чыгыш ясаячак. Әлбәттә, спортчылар иң мөһим чарага семинар аттестациягә һәм Q-тестка әзерләнә. Лина Хәсәншина, Вадим Тарасов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Башка темаларга. Ознакай төбәкне өйрәнү музеенда танылган рәссам Марат Әфләтуновның шәхси күргәзмәсе ачылды. Башкалардан аермалы буларак рәссам, график, Татарстан рәссамнар берлеге әгъзасы Марат Әфләтунов барлык картиналарны да гел каләм белән яза. Күргәзмә үзе дә акка кара белән дип исемләнгән. Илмира Шәрифуллина дәвам итә. Бүген Ознакай музее залы кунаклар белән тулы. Алар арасында Марат Әфләтуновның якыннары, туганнары, гаилә әгъзалары да катнаша. Әлеге минутларда алып баручылар катнашучыларны Марат Әфләтуновның тормыш юлы, иҗат юлы белән таныштыралар. Марат Сәгадәт улы 1949 елның 8 ноябрендә Свердловский өлкәсе Косье бистәсендә дөньяга килә. Марат Әфләтуновның язмышы Ознакай районы белән тыгыз бәйләнгән. Ул гаиләсе белән Актүбә бистәсендә яши, шунда мәктәп еллары уза. Тымытык авылына туганнарына еш кына кунакка килә торган була. Что я рисую? Да все. Мин бар нәрсәне дә ясый алам. Матур булган әйберләрне, матур портрет, матур табигать күренеше, җанга якын булган һәр нәрсәне ясыйм. То я рисую. Беренче җитди рәсемне Марат Әфләтунов 4-нче сыйныфта укыганда иҗат итә. Ул баснялар язу остасы Иван Крылов картинасы була. Туганнары арасында да рәсем сәнгате белән шөгыльләнүчеләр шактый. Сәгадәт абый тоже художник булып эшләде, рәссам булып эшләде инде. Шул иң зур ген бирелгән рәсем сәнгатенең менә Марат абыйга. Безнең бөтен двоюродныйларда, ике туганнарда бөтенесе дә рәсем ясыйлар. Бөтенебезнең дә аныклары сәнгать мәктәбенә йөриләр. Тантаналы чарада район башлыгы урынбасары Роза Галиева да катнашып, рәссамның иҗатына соклану белдерде. Алда уңышлар теләп, Марат Әфләтуновка район башлыгы исеменнән рәхмәт хаты тапшырды. Очрашуда рәссамның сыйныфташлары да катнашты. А это вы узнаете? Анам тоже. Анечка? Да. Күргәзмәдә Марат Әфләтуновның 70-тән артык картинасы урын алган. Килгәчтен исебез китте. Бу хәтле моторлыкка, бу хәтле иҗат җимешләренә сокланып туя торган түгел. Искитмәле рәсемнәрне ясаган кеше белән танышып, күреп рәсемнәрен, барсы да шушы иҗат җимешләрен килеп карасыннар иде. Күргәзмә Ознакайлылар өчен 10 майга кадәр эшләячәк. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбәров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәтнең 19-нчы мәктәбендә игелек, ишкерсезлек, дуслык һәм бердәмлек белән тулы очрашу үткәрү яхшы традициягә әверелде. Шаг навстречу, алга таба адым проекты кысаларында бер-берегезгә игелек бүләк итегез бәйрәме тагын бер тапкыр балаларга вакытны бергә үткәрүнең ни дәрәҗәдә мөһим икәнен күрсәтте. Мәктәпне тәмамлагач чыгарылыш укучыларның берсе укырга керә, кемдер шунда ук эшкә бара. Ләкин кызганычка каршы һәркемнең дә андый мөмкинлеге юк. Коррекция мәктәпләре укучылары олгайгач сәламәтлекләре белән проблемалар аркасында күпчелек вакытларын өйдә үткәргә мәҗбүр булалар. Шуңа 2018 елда мәктәптә Каршыга адым проектын чынга ашырга керешәләр. Навстречу тем людям, которым по жизни идти, скажем, трудновато. Авырулары һәм сәламәтлек мөмкинлекләре шикле булу аркасында тормышлары авыр булган кешеләргә каршы барырга кирәк. Мәктәпне тәмамлаган һәм эшкә урнаша алмаган мәктәпне тәмамлаучылар яңадан безгә мәктәпкә кайталар. Әтиәннәрнең үтенечләре буенча без алар белән эшлибез һәм шөгыльләнәбез. По просьбам родителей мы с ними работаем, мы с ними занимаемся.
Каршыга адым проектын тормышка ашыру кысаларында сәламәтлек мөмкинлекләре шикләнгән укучылар һәм чыгарылыш укучылары өчен коррекция мәктәбе базасында түгәрәкләр һәм остаханәләр оештырыла. Анда һәркем үзенең иҗади сәләтләрен үстерә һәм файдалы күнекмәләр ала. Проектның гамәлгә ашыру спонсорлар ярдәмендә мөмкин була. Дари Добро хәйрия фонды укучыларга проектның башыннан ук булыша. Вакыт белән махсус балаларга ярдәм күрсәтүне үз бурычы дип санаган спонсорлар күбәя. Күптән бұл 19-нчы мәктәбекә килеп йөрибез, кулыбыздан килгәнчә ярдәм итәргә тырыш. Аннан соң без менә бу балалардан яшәргә, өйрәнергә тиеш. Алар барсы да бәхетле, шатлыклы булганына канәгать. Сәхнәдә артистлар, чыгарылыш сыйныф укучылар һәм педагоглар барлык кунакларга бәйрәм кәефе бүләк иттеләр. Иҗади программаны тамашачылар кушылып җырлап тыңладылар. Чараның иҗади өлешендә төрле мастер-класслар һәм уеннар оештырылды. Балалар су буенча рәсем ясау техникасы эбру белән таныштылар, гипс фигураларын буядылар, китап кыстыргычлары ясадылар һәм әти, әни, мин, дус гаилә спорт ярышында катнаштылар. Эльвина Петровскова әнигә һәм укытучыларга бүләкләр ясый алдым дип уртаклашты. Без йөрәкләр һәм китапка кыстыргыч ясадык. Безнең аларны укытучыларга яки әниләргә бүләк итәсе килә. Киләчәктә оештыручылар югарырак дәрәҗәгә чыгып, мөмкинлекләр чикле яшьләр өчен проектлар күпкә күбрәк булыр дип өметләнәләр. Алсу Нуриева, Раил Латыпов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүгін 12 апрель Россиядә космонавтика көне билгеләп үтелә. Балалар бакчаларында бу көнне төрле бәйгеләр, тематик дәресләр уза. Түбән Мактаманың 63-нче Калинка балалар бакчасында да кызыксынучанлык, иҗат үстерү, үз иле өчен горурлык тәрбияләү максаты белән космос темасына багышланган чара үтте. Тәрбиячеләр бу искиткеч бәйрәм безгә кешелекнең космосны өйрәнүдә зур ачышлары һәм казанышлары, яңа офыкларны өйрәнү һәм яулау өчен үз гомерләрен куркыныч астына куйган кешеләрнең батырлыгы һәм тугрылыгы турында искә төшерә икәнен билгеләп үттеләр. Бүгенге шулар иде. Мин Ләйсән Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.